Хайырлы көн, мөхтәрәм җәмәгать. Экранга карап кына татар матбугатындагы әһәмиятле язмалар белән танышуыбызны дәвам итик. Коронавируска бәйләп, зур кибетләрнең ишеген ябып кую турындагы язманы Шәһри Казан газетасы беренче биткә чыгарып биргән. Газета журналисты төрле имеш-мимешләрне ачыклау, тыюларның чынлыктан ничек икәнлеген үз күзләре белән күрү өчен Казан буйлап йөрергә чыккан. Кыскасы, бөтен җирдә дә QR-код сырыйлар, кибетләр, җәмәгать туклану предприятиеләрендә шарт әгәрәтерлек. Белгечләр бу хәлнең озак дәвам итәсенә шик белдерәләр. Татарстанда хәзер көн сайын 20 меңгә якын кеше прививка ясата башлаган икән. Хәлнең элеккегезенә төшү өчен тагын 3 айлап вакыт кирәк диләр алар. Бирсен Ходай. Шәһри Казан газетасында шушы арада гомер бәйрәмен билгеләп үткән Татарстанның халык язучысы Нәбирә Гыйматдинова белән әңгәмәдә дөнья күрде. Ихлас әңгәмәне укучылар яратып укыгандыр дип уйларга кирәк. Быел әтиләр көне барлыгын бөтен әтиләр дә белде бугай. Билгеле булганча, күптән түгел генә Россия президенты Владимир Путин әтиләр көнен октябрьнең 3-нче якшәмбесендә билгеләп үтү турындагы карарга кул куйды. Документта әлеге гаилә институтын ныгыту һәм балаларны тәрбияләүдә әтинең әһәмиятен арттыру максатларында билгеләнгән диелә. Әти тәрбиясе нинди булырга тиеш? Безнең җәмгыятьтә җитәрлекме ул? Чын әтиләр кирәк дигән язма әлеге һәм башка көн кадагындагы сорауларга җавап биреп кенә калмыйча, укучыларны фәлсәфи уйларга да этәргәндер шәт. Шул ук Ватан Татарстан газетасындагы саналыр чак исемле язманы да укып чыгарга киңәш итәр идем. Халык санын алу ни өчен кирәк? Анда ничек катнашып була? Сан алучылар нәрсә сораячаклар, ише сорауларга тәфсилле җавап биреләчәк янда. Октябрь айы журналларына күз салып китик. Безнең Мирас журналында безнең халык өчен аерата әһәмияткә ия булган җанисәп турында язма бастырган. Җафалый торган җанисәптән бер үзек кенә китерәм. Әлегә илдә үз саныбызның күп микәнлеген дә төгәл белмәгән халык буларак, без дөнья буйлап сибелгән татарның да гомуми санын белә алмыйбыз. Һәм ниндидер түрәнең чама белән фәлән миллионнан артык дип әйткәннә бихуш булып яши бирәбез. Юкса читтә яшәгән татарларга рухи ярдәм күрсәтү бурычы бит Татарстанның төп законында беркетелгән. Журналда Сарман район тарихындагы гыйбрәтле вакыйгаларга кагылышлы язмаларга да зур урын бирелгән. Казан утларының бу санында Рифә Рахманның Татар кызы романының дәвамы һәм улгайып кына яза башлаган тагын бер автор, гомере буе табиб булып эшләгән Илшат Билаловның Мәдинә тавы дигән повесте урын алган. Шигырь сөючеләр өчен татарның өметле яшь шагыйре Булат Ибраһимның Кем чыры бу исемле тупламасы бер ачыш булыр. Тормышыбызның һәр көнендә шөкер итеп кенә түгел, сокланып һәм гаҗәпләнеп яшәргә язсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исәнлектә күрешик.